Әдәпле, зур йөрәкле, тыйнак, тирән фикерле. Шундый шагыйрь Роберт безгә үрнәк түгелме? Минтимер Шаймиев тантананы үзе язган шигырь белән башлады. Ул аны 2020 елда Роберт Миңнуллин бакыйлыкка күчкәч тә иҗат иткән. Роберт Мугаллим улы Миңнуллинга багышланган хушлашу сүзе. Казанның Толстой урамындагы йорт янында иртәдән үк Роберт Миңнуллин иҗатын яратучылар җыелды. Алар истәлек тактасында шагыйрьнең үзенә бик охшаган булуын әйтә. Җитди карашлы уйларга талган Роберт Миңнуллин халык күңелендә ул нәкъ менә шундый булып истә калганда, һәм скульптор Тимофей Тюрин аны шулай сурәтләгәндә, бүгеннән әлеге истәлек тактасы ул 20 ел буе яшәгән йорт диварын бизәп тора. Минтимер Шаймиев татар дөньясында аны белмәгән кеше юк ди. Милли әдәбиятта аның үз урыны бар. Дөресен әйткәндә инде безнең андый шагыйрьләребез бар. Һәрберсенең халыкка барып җитәргә үз ысуллары бар. Роберт Миңнуллин аларның иң талантлыларның берсе дип әйтер идем. Бөтен премияда алган җегет. Менә Робертыбыз шушындай. Роберт Миңнуллинның иҗаты бик төрле иде. Ул балаларга да тел ачкычлар таба белде, олыларны елатырлык шигырьләр дә иҗат итте. Шагыйрьнең 70тән артык китабы төрле телләргә тәрҗемә ителгән. Әсәрләрен Сара Садыйкова, Рөстәм Яхин, Резидә Ахияровлар көйгә салган. Абага чәчәге, буран дулый каеннар арасында бәхетле булыгыз әнкәмнең дугалары әлеге популяр җырларны популяр артистлар башкара. Шул вакытта ул милләт өчен бүген мөһим булган һәм еллар узгачта әһәмиятен югалтмаячак темаларга уйланды, иҗат итте. Сүзләре күңелгә килә. Аның менә шундый кызык кына сүзләре бар. Нигә татар булып тудың? Туган телдә сөйләшмәгәч, балаңны һәм оныгыңны үз телеңә өйрәтмәгәч, татар булып тумагансың, уйнаштан тугансың дип менә шундыйрак сүзләре чыннан да ул гомере буе шул милләтебез, телебез өчен язмышы өчен аның янып киеп яшәгән кеше һәм иҗаты аны бөтен халкыбыз күңеленә ул изе калырлык итеп үтеп кер алган бөек шәхесебез. Роберт Миңнуллин иҗтимагый тормышта да актив катнаша. 1990 елдан 2014 елга кадәр ул Дәүләт Советы депутаты булып сайлана. Анда рәис урынбасары вазифасында да эшли, Милли мәгариф комитетын закон текстларының 2 дәүләт телендә тәңгәллеге буенча комиссияны җитәкли. Ул елларны кайнап, менә шулай итеп гөрләп тора торган республикада андый депутатлар үзенең өлешен тынычлыкка, халыкара аңлашуга күп кертеләр. Шулар базасында менә шулай итеп бүгенге көндә дә яшибез. Алар күрсәткән юл белән республика бара. Роберт Миңнуллин, Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Абдулла Алиш исемендәге премияләр лауреаты. Дуслары фикеренчә, никадәр популяр булуына карамастан, ул һәрвакыт гади булып кала белде. Робертны якыннан белсәм дә, ул миңа һәрвакыт әле серле кеше булып, ачылып җитмәгән килеш калды. Һәм шулай булып әйбәттер дә ахырда. Ул бүтән мәсьәләдә теге минем шикелле кабынып китеп, нитеп роман табигатьтә түли, бик төпле, акыллы, тыныч, уйлап эшли торган барысы да. Роберт Миңнуллин үз буыны татар язучылары арасында социаль челтәрләрне беренче булып үзләштерүче дә иде. Аның битенә дистәчә мең кеше язылды һәм шигырьләрен көндә укып барды. Энекәш кирәк миңа, юлак кына булса да, бакчага да илтер идем, хәтта ярак булса да дип, менә шулай энекәш кирәк миңа дия, безнең балалар инде 4 энекәшле булдылар әйме. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге догаңнан. Ташласаң изге догаңнан, мин бәхетле була алмам. Менә бу юлларны белмәгән татар кешесе юктыр инде. Кие белән дә җыр буларак, шушы сүзләр алар бер иманның бер коды, иманга юл дип әйтер идем. Республика балалар китапханәсенә Роберт Миңнуллин исеме бирелде. Шагыйрьгә багышлап иҗади бәйге уздырыла. Мәскәүдә узган Татарстан мәдәнияте көнендә Роберт Миңнуллин истәлегенә аерым кичә багышладылар. Рузаль Шарипов, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.